billahi mineşşeytanirracim. Яңа Турай бистәсендә урнашкан әлеге мәчет ерактан ук балкып, мөселманнарны үзенә чакырып тора. Монда 1500 кеше яши. Элек гыйбадәтханә булмаган, шуңа аның ачылышын зарыгып көткәннәр. Мөселманнарны котларга Рөстәм Миңнеханов килде. Матур мәчет ачып бәрәбез. Шушында яшәүче мөселманнарга, юл буеннан баручыларга кирип монда дага, намаз укырга бөтен мөмкинлекләр бар. Бу зур хезмәт, моңа кемдер акча биргән, кемдер төзегән, кемдер ярдәм иткән. Һәммәгезгә дә кем шушы мәчетне булдыруда көч куйган, әлбәттә район җитәкчеләренә, шушы меценатларга барсына да зур рәхмәтләр. Мәчет 2020 елда төзелә башлаган. 22-нең 1 апрелендә манарага ярым ай куела. 2020 елның сентябрендә таш куйдык. Шуннан соң 3 ел içinde төзеп бетердек, әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Авыл халкы да булышты, яганәчеләр. Күп кеше эшләгән эшне акча алмады. Аллаһка ризалыгы өчен кем мәчет төзи, аңа җәннәттә дә шундый ук йорт бүләк ителер. Мәчет Яңа Тура авылы халкына Рамазан аенда зур бүләк ди Татарстан мөфтие. Мәчеткә булышу, мәчетләр төзелешенә катнашу ул зур эш, саваплы эш. Бигрәк тә Рамазан аенда мәчетне ачу тагын да саваплырак. Чөнки беләбез, гади генә көндә бер хәреф укысак, 10 савап бирелә. Рамазан аенда 1000 тапкырлана. Шул нисбәттән безнең галимнәребез закатны да, садаканы да бигрәк тә Рамазан аенда бирергә тырышканнар. Шуңа күрә Рамазан айларыбыз мубарак булсын. Алла субхана тааля тоткан уразаларыбызны кабул итсен. Мәчетләрдә очрашырбыз, ифтарларда ала бирсә. Моңарчы авылда мәчет булмагач, халык күрше Залесны бистәсенә йөргән. Гыйбадәтханәне төзү барышында ук аның бинасында намазлар укый башладык, ди Миләүшә Йосыпова. Мәчет әле җылысы да юк иде. Пушкалар куеп, уразада Кыран чыктык, хатым Кыран чыктык, ифтарлар үткәрдек. Шулай яхшылана, әйбәтләнә барып, шундый дәрәҗәгә килеп җиттек. Мәчет ачылды, әлхәмдүлилләh. Бу мәчетнең эшләре, проектларын барысында карап тордык. Аның инде менә йөрәкләр сыкланып тора. Ул эшкә караганда күркәм ак мәчет, күп гасырлар монда торучы кешеләрне шатландырып торсын. Кешеләр монда килсен, гел кеше күп булсын, гыйбадәт кылсыннар. Менә безгә шул тынычлык алып килә, кешеләрне берләштерә. Шул ислам динен күтәрүгә ирешәбез инде әкрен генә. Балаларыбызга ислам динен, иманны өйрәнергә, Аллаһка шөкер, урын булыр яшьләргә, йөрергә бигрәк тә. Без бик шат. Мәчет 3 катлы, мәйданы 330 квадрат метр, 250 кеше сыйдырышлы. 2 намаз уку, балаларга дини белем бирү һәм хатын-кызлар өчен махсус бүлмәләр бар. Бүген биредә кунаклар мәчетне сәламләү намазы да укыдылар. Киләчәктә гыйбадәтханә янында мәдрәсә, никах укыту үзәге һәм балалар бакчасы ачарга җыеналар. Чулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.